Безне Аллаһ һидаятка күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Алхамдулиллаһи аллази джа'ала Рамазана дawa'an лин-нуфуси вал-арвах. Рамазан айын нәфесләребез, җаннарыбыз, тәннәребез, күңелләребезнең шифасы өчен яраткан Аллаһ Субхана ва Таалагә хәмд сана мактауларыбыз булса иде дигән ният белән җомгага килим, вагаз тыңлыйм, туган кардәшләребезнең күрим, аларга күзгә күз карап сәлам бирим, сәламнар тапшырым дигән шушы ният белән Аллаһ Тааланың йортына Бәйтуллаһга, шушы якты, чиста, җылы, матур мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сахабалар дуа кылалар иде Шәгъбан айында: Аллаһумма барик лана фи Шәгъбан ва балигна Рамазан. Аллаһумма барик лана фи Шәгъбан. И Раббым, шушы Шәгъбан айы мөбарәк булса иде. Ләкин Шәгъбан айыннан да алдынрак Раҗабны, аннан да алдынрак ярты ел сахабалар: И Раббым, Рамазанга ирешсәк иде дип дуа кылалар иде. Һәм Рамазан үткәннән соң тагы ярты ел: И Раббым, кабул ит безнең тоткан уразаларыбызны дип дуа кылалар иде. Аллаһумма баллик лана фи Шәгъбан. Шәгъбан айы мөбарәк булсын һәм Рамазанга хәтлек яши алсак иде, чтоб мы дожили до Рамазана дип дуа кылалар иде. Если сейчас вспоминать прошлый Рамазан, позапрошлый Рамазан, среди нас сколько людей, знакомых, друзей, близких, родных, соседей ушло. Молодых, средних лет, старики. Некоторые старики до сих пор еще лежат в постели больными, но молодые уже ушли. Они не дожили до Рамазана. Шуның өчен иртәгә яши алабызмы, юкмы? Менә хәзер җомганы иншалла укыйбыз да, икентегә хәтлек яши алабызмы, юкмы, беребез дә әйтә алмыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: намаз укыган вакытта салатул муадда, укыгыз намазыгызны актык намазыгыз шикелле. Как будто это последний намаз. Не знаем, доживем до следующего намаза, нет. А что там говорить за месяцы, за годы? Если приезжает гость, достойный, досточтимый гость приезжает к нам в Казань, в республику, да, к нам домой, что мы делаем? Убираемся дома, подметаем, освежаем все, обновляем, чистим. Смотрите, недавно гости приехали, до сих пор еще в Казани. Субханаллах, готовимся к этому гостю и думаем, как же будет, понравится мы ему, не понравится, как я покажу среди него, меняем одежду, покупаем новую одежду, моем, стираем, душимся благовониями, чтобы понравиться этому гостю. А к нам идет гость, это Рамазан, великий месяц Рамазан, в котором есть ночь предопределения, которые стирают все грехи, если Всевышний принимает у нас этот пост. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям иш кыска гына хадистә безгә шулай диде. Беренчесе: ман сама Рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama мин замбих. Кемдә кем Рамазан айын ай буена ихтисабан дигән сүз бөтен тиешле шартларын үтәп, выполняя все предписания, не просто быть голодным и воздержаться от пищи или воды, воздержаться от всего запрещенного, от всего грешного, от всего непредрассудительного. То, что он грешил целый год, Всевышний прощает его грехи. Субханаллах. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез әйтә: "Ман қама Рамазана иманан ва ихтисабан." Кемдә кем Рамазан айының тарих намазларында, төнге намазларында басып торып, уяу торып, ихлас белән, иман белән, җылы-җылы, рәхәтләнеп, тарих дигән сүз бу равха, юравха дигән сүздән алынган. Наслаждаться. Нигә вентиляторга муравах дибез. Иссе булса, вентилятор безгә салкын җил китерә.
Нәкъ шулай ук Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең шушы Рамазаны белән, тарвихы белән, ифтарлары белән, намазлары белән, дугалары белән кеше әгәр дә рәхәтлек тапса, если наслаждается этим, гуфира лаху ма тақаддама мин замбих. Монда да Пәйгамбәрбез әйтә, кемдә кем төнге намазларда, тарвих намазларда уяу торса, Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең гөнаһларын ярлыклый диде. Өченче хадис: "Ман қама лейлатул қадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замбих." Беренчесе ай буена ураза тоту диде. Икенчесе ай буена тарвих намазларына катнашу диде. Кыям намазларында, төнге намазларында, нафил истихара намазларында катнашу диде. Өченчесе Кадир кичәсендә, ночь предопределения, ночь могущества. Менә шушы Лейлатул Кадр кичәсендә уяу торып Аллаһ Тәгаләдән сораса, гуфира лаху ма тақаддама мин замбих. Стираются все грехи. Субханаллах, карагыз динебезнең җиңеллеген. Ни мөфти янда, ни мулла янда, ни шейх янда, ни хәзрәт янда, ни әти янда, ни әни янда түгел, Аллаһ каршында. Башка динләрдә үзенең гөнаһларын сөйлиләр. Я согрешил, сделал это дип, шушы үзләренең хуҗаларына, үзләренең рахимнарына сөйлиләр дә, теге кеше әйтә: "Сынок, я отпускаю тебе грехи." Юк. Юк безнең динебездә бар хаҗ, безнең динебездә бар тәүбә, безнең динебездә бар Рамазан, безнең динебездә бар Кадир кичәсе. Менә шушы ай килеп җитә. Шушы зур кунак килеп җитә, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Ничек хәзерләнәбез без аңар? Кемдә кем әйе шул Рамазан айы мөбарәк айы, шундый затлы ай, гөнаһлар ярлыгы торган ай, ләкин анда бит ачтырырга кирәк дип әйтсә, булмый җәмәгать. Ихлас белән шатланып көтеп алырга кирәк. Ә кемдә кем инде тота алмый икән, сәламәтлеге юк икән, у кого-то сахарная болезнь, кто-то не может жить без прививок, без укола, без лекарства. Аллах Субхана ва Тааля нәрсәди: "Юриду Аллаху бикумул юсра ва ла юриду бикумул усра. Ва ман кана минкум маридан ау аля сафарин фаиддатун мин айямин ухар." Әйе, кемдә кем авыру булса, сәфәрдә булса, бала имзүче хатыннар булса, екле хатыннар булса, кормящие женщины, беременные женщины, путешественники и больные, Аллаһ Тәгалә бер кашанда ла юкаллифу Аллаху нафсан илля вус'аха. Бер кашанда кеше җитмәгән нәрсә белән Аллаһ Тәгалә йөкләми. Никогда Всевышний не принуждает человека тем, что ему не под силу. Субханаллах, карагыз, дин җиңел. Какая легкая религия. Больной не постишься. Не можешь стоя читать, сидя читаешь. Не можешь сидя читать, лежа читаешь. Но намаз никто не должен оставлять. Субханаллах. Менә шушы ай, Рамазан айы килеп җитә, мөхтәрәм азиз кардәшләрем. Бәрәкәт айы, хикмәт айы, сабырлык айы, ризыкның кадерен белә торган ай, вакытның кадерен белә торган ай килеп җитә. Шуны әгәр дә ихлас белән каршы алсак, ул вакытны Аллаһ Субхана ва Тааля безнең шушы һәрбер эшебезгә дә җиңеллек бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер мөбарәк хадисендә: "Ман лам яда каула зури вал амали бихи, фалейса лиллаһи хаҗатун фи ан яда тагаммаху ва шарабаху." Кайбер кеше әйе тотам инде, бабам да тота, әбием дә тота, хатын да мине мәҗбүр итте, тотам инде дип мискин тәмәкесен дә ташлады, ризыгын да ашамый, бик каты эчәсе дә килә, интегеп, аннан соң авыз ачканнан соң рәхәтләнеп тәмәкесенә җигерә. Менә шул бәндә турында Аллаһ Субхана ва Тааля әйтә: "Әйе, кемдә кем яман сүзләрне ураза булып та, он постящийся, но ругается, спорит с людьми, обижает людей, говорит непристойные вещи, но он сделал сухур и он говорит, что я ураза. والعمل به فليس لله حاجة أن لا يدع طعامه وشرابه." Пәйгамбәрбез әйтә, ул бәндәнең ураза булып та, кеше белән сугышып, кычкырышып, талашып, кешене рәнҗитеп җиргән бәндәгә бер нинди файда юк, аның ризыгын һәм суын ташлауга караганда. Нет для ничего. Это просто голод и жажда. Ничего не остается, кроме голода и жажды у человека, который
будучи постящимся, обижает людей, обманывает, ругается, говорит непристойные слова. Демек, нәрсә бу? Ураза нәрсә ул? Ураза бу мәдрәсә. Ураза сабырлык мәдрәсәсе. Ас-саумул джунна. Пәйгамбәрбез әйтте, ас-саумул джунна. Джунна нәрсә дигән сүз? Калкан. Калкан это что? Это щит. Защищается от чего? От ненужных вещей. От перестойных вещей. Не ругается, не спорит, даже если ты прав. Даже если кто-то во время Рамазана пришел к тебе и говорит тебе, что ты не прав, ты сделал так, ты и начал тебя ругать, Пейгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалям айта, ая инни саим. Yok, min ураза. Гафуит мин ураза. Два раза надо сказать. Я инни саим. Первый раз говоришь инни саим, это для того, чтобы себя успокоить и просить у Всевышнего терпения. А второй раз говоришь инни саим, что тот человек понял, смотрите, а он ведь прав. А я его просто хотел испытать. Я его хотел вывести из себя. Я его хотел, чтобы он на меня накричал, а он говорит, в другое время он бы мне ответил, а здесь он говорит, я постящийся, извини, какая сильная вещь это, этот пост, это Рамазан. Субханаллах, шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, ураза бу бик зур бер мәдрәсә, великая школа, школа терпения, школа благодарения Всевышнего. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассалям әйтте, бөтен гамәл, Аллаһ субханаху ва тааля хадисе кудусиендә, ләкин Пәйгамбәрбезнең авызыннан чыккан сүз, куллу амалин ибну адама лаху. Адам баласының бөтен эшләгән эше Аллаһ субханаху ва тааля аңар савабын бирә. Мәсәлән, намазга савабын, хаҗга савабын, корбанга савабын, әти-әнисен хөрмәт иткәнгә савабын, мәчеткә салган өчен савабын, җомгага килгән өчен аерым үзенең савабын, вознаграждение Всевышний дает каждому за свои деяния. Ләкин Рамазан ае турында әйтә, фа иннаху ли. Бөтен гамәле аның үзе өчен, ләкин тоткан уразасы ли, ди Аллаһ Тааля әйтә, это для меня, ди Всевышний. Это для меня, потому что никто не знает, вот здесь сидит 100 человек, может кто-то постящийся, может кто-то продолжает свой шабан ураза, никто не может сказать, постящийся ты не постящийся, это Всевышний только знает. Когда ты один дома, и ты хочешь пить, и перед тобой и сок есть, и вода есть, и чай есть, но ты ради Всевышнего не пьешь, ради Всевышнего не ешь, ради Всевышнего не ругаешься, ради Всевышнего не говоришь непристойные слова, и тогда Всевышний говорит, ли это для меня. И поэтому Всевышний говорит, я сам лично ему даю. Сколько процентов? 10 раз больше, 70 раз больше или 700 раз больше Всевышний дает. Субханаллах. Валисаимин фархатани. Вы этот хадис слышали, но все равно мы должны повторять, потому что повторение, оно должно увеличивать наш иман и любовь к Рамазану. Когда 15-16 часов постимся и пробуем финики и воду, говорим альхамдулиллах, радуемся. Это большая радость в жизни, но еще больше радость – это когда Всевышний нас встречает в раю. Жәннәттә Аллаһ Тааля безне каршы алганда тоткан уразаларыбыз белән сөенәбез. 16-15 сәгать ашамасак, жвачка чәйнәмәсәк, авызыбызны чистартмасак, авызыбыздан үзгәргән исләр буламы? Була. Нинди генә син чиста булсаң да, какой бы ты не был чистоплотный, но ты жвачку не жевал, зубы не чистил, а я порошком или там пастой не чистил, какие-то там аэрозоли не применял, чтобы от тебя изо рта не пахло. И вот за эти 15-16 часов все равно изо рта пахнет. И поэтому пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит, валлахи, вот этот запах в судный день будет самые лучшие благовония, самый лучший запах изо рта постящегося. Субханаллах. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, Аллаһ субхана ва тааля
шушы Рамазан айларын саулык, сәламәтлек белән илкин тынычлыгында бергә күргән насыйп әйләсен. Есть места, есть страны, где люди в неделю раз может попробовать мясное, рыбное, здоровую, вкусную, полезную пищу. А у нас каждый день на столе, и утром, и днем, и вечером. Ради этого, ради того, что Всевышний нам дал такую пищу, такое пропитание, нам не только Рамазан, мы больше, чем Рамазан, должны поститься. Кто хочет больше поститься, пожалуйста, понедельник, четверг. Кто хочет еще больше поститься, то в середине месяца может поститься 15, 14, 13 дней. Но именно месяц Рамазан мы должны готовиться к этому месяцу. И Всевышний говорит: «Юриду Аллаху бикум аль-юсра, валя юриду бикум аль-усра». Всевышний хочет для вас облегчения. Всевышний не хочет для вас трудности. Субханаллах. Субханаллах. Рамазан айында сөйлеген вакытта Аллах субханала тағала айта: «Ла'аллакум таттақун». «Ла'аллакум таттақун» деген сөздің мағынасы: шаят ки сіз Аллах тағалаға яқын болырсыз, тақвалық болырсыз. Весь смысл Рамазана, весь смысл того, что мы ходим голодные и жаждуем по воде, там, по чаю и по другим напиткам, это для того, чтобы мы приближались ко Всевышнему и боялись Всевышнего. Что такое таква? Что такое таква? Мы об этом говорили. Это не просто одевать чалпан, чалму, приходить в мечеть и просто читать намаз. Да, люди видят нас, что мы в чапане, в чалме, одели тюбетейку, отпустили бороду, вот, и читаем намаз. Но таква, аль-амалю бима амараллаху, вантихау амман манааллах, сказали, что таква это то, что Всевышний повелел исполнять, то, что Всевышний запретил, воздержаться. Другой алим говорит: аль-таква аль-хауфу мин аль-джалил, валь-канагату бил-калил, валь-амалу бит-танзил, валь-истигдаду ли-йоуми р-рахил. Субханаллах, это как стихи, очень красиво, мне это нравится. Надо это просто для себя заучить, как стихотворение заучишь. Аль-хауфу бил-джалил, валь-канагату бил-калил, валь-амалу бит-танзил, валь-истигдаду ли-йоуми р-рахил. Боязнь Всевышнего, Аллаха, радоваться Его джаннату, раю, бояться Его ада, джаханнама. Валь-канаату бил-калиль, быть довольны хотя бы у тебя, даже если у тебя мало. Довольствоваться малым. Валь-амалю бит-танзиль, и пользоваться руководством, то есть Кораном и Сунной. Валь-истигдаду ли-йауми р-рахиль, и готовиться ко дню расставания. Ко дню расставания со своим богатством, со своими детьми, со своим домом. Вот это и есть таква. Субханаллах. Поэтому мы, мухтарам азиз кардәшләрем, безгә менә шушы Рамазан айы бер айда без үзебезгә тақат. Тақат дигән сүз бу энергия. Ничек итеп батарея, аккумулятор үзенә энергия җыеп, аннан соң бергән шикелле, бер айда үзебезгә тақат җыябыз, һәм шушының энергиясе безнең тагы калган 11 айга җитәргә тиеш. Аллаһ субхана ва тааля шушы Рамазан айларын бергә күргән насыйп әйләсен. Менә көтеп торабыз, кем укытыр икән, кем имам булыр икән, Коръән чыгырлар микән, шул хәзрәтләр булырлар микән, булган хәзрәтләргә Аллаһ Тәала хәерле сәламәтлек бирсен. Башка вакытны әз генә булса да соңга калса намаз 2 минутка, почему вовремя не начали, почему так долго читаете, почему длинную суру, длинный аят читаете дип кайбер жалобалар бар. А Рамазан айында сәгать ярым, 2 сәгать рәхәтләнеп, үзбәк әйтмешли, маза кылып рәхәтләнеп укыйбыз. Кайбер кеше кыскарак намазга бара. Кайбер мәчетләрдә анда 20 рәкъәтне 27 минутта укыйлар, 30 минутта укыйлар. Анда барасы килми, менә монда киләсе килә. Башка мәчетләргә киләсе килә. Нигә? Чөнки менә шушы Рамазан айында Аллаһ Тәала безгә күңелебезне ача, йөрәгебезне ача, иманыбызны арттыра.
Башка вакытны 11 ай мәчеткә килмәгән кешеләр Рамазан аена киләләр. Тарихка, төнге намазга киләләр дә, күреп торабыз бит, беренче көндә мәчетебез тулык. Рамазанның уртасында әзәя, Рамазанның ахырында бәлки тагы да әзәядыр. Ләкин 11 ай мәчеткә килмәгән кешеләр Рамазан аенда мәчеткә килеп, аннан соң уйланалар. Каралы, бөтен рәхәтлек намазда икән. Бөтен рәхәтлек җәмәгать белән укырга икән. Кыраәттә, Коръәндә, хәдистә, вагазларда бөтен рәхәтлек Ала би зикри Иллаһи татмаиннул кулуб диде Аллаһ Тәгалә. Агах булыгыз, белегез, Аллаһны зикр итү белән генә күңелләр тынычлана. Поминанием Всевышнего Аллаха успокаиваются наши души, а не чем-то другим. Шуның өчен бу Рамазан айын саулык, сәламәтлек белән илкин тынычлыгында бергәләшеп каршы алырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Аллаһумма барик лана фи Шәгъбан ва лигна Рамазан. Я Раббым, шушы Рамазан айына күпме 16-17 көн вакыт калды. Шушы 16-17 көннәрдә тагы да ихласларыбызны арттырып, Аллаһка мәхәббәтебезне арттырып, шушы мөбарәк айларыбызны күрергә һәм дә Рамазан үткәннән соң да шушы Рамазанның шауқымы белән, Рамазанның энергиясе белән калган айларында яшәргә Аллаһ насыйп әйләсә иде. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum wa li sa'iril jama'ati al-muslimin al-hadirin ajma'in innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a.